Bismillah, elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Rasulillah. Бик шат шул мәҗлестә катнашырга. Тырышканча ки Алла кушса файда бирәбез и сезнең файдаларыгызны алабыз. Безнеке бу лекция түгел, бер як кына сөйләми, в основном, наверное, тырышырбыз, чтобы сез сөйләгез, сезнең тавышларыгыз, сезнең вопрос, проблемаларыгызны шулай ук алырга и изучать итәргә. Булай һәрбер шундый елышта бар шундый зат, танышу дигән зат. Ну, наверное, без бер-беребезне беләбез дә бит, исебез примерно. Бәлки кемдер белми, мин Рушан Бибарсов хәзрәт укыдым Минриятта 11 ел. Безнеке основной направление иде, дин направлениясе. Историяны да әзген кассас ителдек. 2015-тә мин килдем авылга. 2015-тән тотындым үземнең уйланырга, вообще ничек була безнең өммәткә, безнең халыкка файда китерергә. Обычно всегда и везде бар проектлар, кайсылар уже 30 ел эшләнә, 20 ел эшләнә, кемгәдер булышу, кемгәдер төзү, кемгәдер үзгә затлар ярдәм итү. Но мин уйлана идем, ни булса үзгәрәк, ничек тә булса өммәткә файда китерергә. И столкнулся шул зат белән, что файда китерә алмый адам баласы өммәткә, кроме как аның булыр ниястәсе возможности. Возможности беренче очередь белемендә, знаниясында. Знание булмаса, син аңламасаң, син үзеңә дә файда китерә алмыйсың, и халыкка да файда китерә алмыйсың берничек. 2015-тән бер ситуация миңа причина булды. Китаплар аларга, укырга. И мин берче уйлыйдым, реально уйлыйдым, семьяларны, семьямны багам, халык семьясы вообще күп йөргән, үзгә илләрнең менталитетларын багайдым. Ну, миңа интересно иде вообще изучать вообще халык ничек тора, ни уйлыйлар. И күп вакытны дин белән, к сожалению, тормышлар туры килми иде. Вот реально ничек сөйлибез динне, ничек без теорияны сөйлибез, реально ничек пәйгамбәрбез торган, дуслары торган, яйгәннәр, алимнар алып барган, укыган, сату алган. Безнең тормышлар турыдан турыга килми иде. И мәксүмәтен булай может булырга. Или без нидер дөресне белмибез, или дөрес динне тотмыйбыз, ниястә проблема. По идее, мусульман кешесе ислам диненә килде, Алланың кушканнарын эшли башлады. Ул уже тиеш бәхетле булырга. Все. И курмаска бер нинди шундый киләчәк затлардан. Безнеке получается киресенчә, кеше дингә баскач тиеш наоборот катны белән, семьясы белән яхшырак торырга, әнияте белән яхшырак наоборот торырга дингә баскач, күршеләрне күбрәк хакын белергә. Бүтін яғадан динге кеше баскач, біз үмітләнәбез шул алышына и яхшы яганы күрсәтә башлый бүтін халык, бүтін отношенияларда. Безнеке, к сожалению, может быть и алай ук булмады. Примерда айтам, бер кеше бар миннән, ул старше, 48 яшында мин белгәнчә, алар намаз укымый иде, семьясында бер кем дә диндә түгел иде. Но кашан без аны белән тотындык общаться, бер частный эш буенча йөрдек, таныштык, ишлай сөйләп, нитеп, Аллаһ Тәгалә насип итте үзен намазга басырга. Хәзер уже 4 ел намаз укый. И намаз укый, яхшы, мәчеттә яхшы үзен алып бара, бик инде яхшы, Аллага шөкер. Но мин кашан бардым, аларга, семьяларына ишлай йөридем, картларның хәлләрен тоже беләйдем. И мне интересно иде вообще, картлар ничек уйлый вообще, нинди аларның фикерләре. Ул айта иде, рәхмәт Рушан хәзрәт, син дигән бәлки бергә йөрдегез, балаем намазга басты, шулай айта. Ну, имеш отношениесе кой торды. И мин аңламыйм, в принципе, дингә килер алдыннан получается яхшы отношениесе булган. И шул затларны мине побудило шундый ситуациялар, бездә ул күп, шул затны изучать итәргә. Ниястәдән ул вообще шул килә безнең проблемалар. И нидән кеше, по идее, должен быть дин. Безнеке хәзер күбәя, и качество или отношение, наоборот, кой тора бара. Шул затлар висесе побудило мине
шул темаларны укырга. Минем теләгем бик зур дин белән дөнья белемнәрен белеп, дөнья белемнәрен ястәгә чакыра, спикерлар булсын, коуч, ментор, разных хәзерге лекторлар, алар күп мотиваторлар сөйли, интернет пространствода бик күп сөйлиләр, и халык артларыннан миллионлап баралар. И багасы не ястә ул сөйли, в принципе, 80% диннән сөйли. Иногда цитирует прям хадисны. Ну, латин бу хадис, а китеранда кемнедер высказывание. Без Аллага шөкер беләбез, первый источниклар белән эшлибез, күп хадисларны беләбез, и просто переводить итә хадисны. И ничек шулай мәтәм, алар добились зур успех, зур ниндидер урын из-за того, что ниндидер направлениене алып, ниндидер сәбәпләр эшләп, Аллаһ Тәгалә аларга биргән бу дөньяда белмәндә успешность. Мәтәм мусульманнарныкы, по идее, безнеке ул уже бар, безнеке ул килгән, безнең әби бабабыз диндә булган, безнең ирләребез, үз ирләребез кайсыда ислам дине ничәшәр йөз еллар тотылган. И без аны не чувствуем нектер. Вот шул зат мине бик беспокоит итә иде. И вот 5-7 елда укып, изучать итеп, более-менее ниндидер шундай аңгару килди. Реальный әзген аңгару, күп түгел. И шул аңгаруны, может быть, и сезне белән телим поделиться, уртаклашырга, чтобы реально файдасы булсын безгә дә и халыкка да. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә, Коръәнне дигән без сезгә ебәрдек, ни өчен? Чтоб сез бәхетле булыгыз. Коръәнне без сезгә ебәрдек, бәхетле булыгыз өчен. Бәхетле булыр өчен. Без, получается, Коръән ияләре, Коръәнне укыйбыз, Коръәнне аңлыйбыз, но бәхет нектер бик күрәлмибез. Тоже шулысы миңа бик интересно иде. Аллаһ Тәгалә яраткан катын-кызны, ир баласын, алар катын белән ир кушыла, и алар ничек алар тиеш торырга? То есть бер-берсен табырга да бәхетле булырга. Шулай Аллаһ Тәгалә күп Коръәндә әйтә, без сезне яраттык ир белән хатыннан, хатын ул сезгә одеял кебек, ул сезгә успокоение кебек, ул сезгә милость, рәхмәт кебек, катынны Аллаһ Тәгалә яраткан, то есть ир кеше катында тынычлык таба. Коръәндә. Ну, үләнә кеше или иргә чыга, и шул тынычлыкны таба алмый. Нестәдә может вопрос булырга, нестәдә может проблема булырга, что ул тынычлыкны таба ала алмый. Нестәдәндер. Может таба алыр, 1-2-3 ай табадыр бәлки. Но аннан вакыт үтә, ниндер, может быть, явырлыклар китә, может быть, и яшеренгән затлар, до никаха сөйләнмәгән затлар чыгадыр. Алла белсен. Но сам факт, что шайтан ул уята, шайтан ул бәрә, шайтан башка фикерләр китерә, кайсы реально кеше белән аергысы килә. Шайтанның иң яраткан киңәнешле хабары ул, әгәр дә кеше аерылса, ир белән хатын аерылса, белмим, 2 сеңел анда талашса, 2 брат, 2 кардәш, 2 главный кеше, 2 отношения йөзелсен. Шул отношениялар йөзелсә, конечно, шайтанга на руку янарга бик киңәнә ул. И мындагы халык, кайсылар чыннан да елды, тапты вакыт бире килергә. Аллаһның рәхмәте булсын үзегезгә. Аллаһның саваплары булсын үзегезгә. Сәбәп булсын семьяларыбызны дөрүсләргә, сәбәп булсын семьяларыбызда бәхет күрергә. Кем инде монда мин шикләнмим, висе без бәхетле. Без монда килдек бәхетне тагы да күбәйтергә и шул күбәйткән бәхетне тутарга. Визатны тутарга кирәк бит, да? Картлар әйтә, акча табарга 5 кеше булдыра, но акчаны тутарга не каждый булдыра. И на самом деле ул кеше может күп акча табарга, но бер айда виз бетерергә да и все. Шуннан любой затны, белем булсын, саулык булсын, отношение булсын, ярату булсын, бүтән затны элки табасын, аннан нишлисен, саклыйсын и үстерәсен. То есть үстерү ул саклау була. Саклау түгел, вот син достиг, допустим, 1 миллион акча таптың, и таки 1 миллионны тутасың.
Bir yıldan sonra инфляция була да әзәйә. Ул получается син тота алмадың. То есть син бер шит еш өстәргә. И отношениеда да ир белән хатын арасында балалар, дуслар, кардәшләр, ну кем сиңа бәяле кеше, шул отношениене тоже табасын, менгезәсен, аннан шуны тотасын. Тотасын имеется в виду постоянно нишлисен, өсти барасын. Постоянно өсти барасын, постоянно ялалатны күбәйтәсен, ул самый и тоту да була. Ул как раз и алныга бару. Аталар вот кем алныга бара, ул кем алныга бармы, ул кары бара? Артка катя, да. На самом деле, бер урнада тору, анды понятие юктыр. Бер урнада тору, ул, значит, син артка катясын. Шуңа күрә безнең задачабыз, безнең цель максатыбыз, ниндидер причиналар, сәбәпләр кылырга, аңларга, что без дә аңлыйк, что без мусульманнар, без тиешле уже иң бәхетле халык булырга, безнең семьялар тиеш дин буенча төзелгән семьялар бәхетле булырга, и бәхетле ул таралырга бөтен халыкка. Конституция семьи ул вообще зур проблема бөтен дөньяныкы. Әгәр дә семьялар вообще нинди булса, обществода булса, допустим, алайык, ну, авылны или определенный регионны. Если определенный регионда семьялар нормально тора, яхшы тәртипле, айырылмаган и качественно торалар, то ул регионда багасын виза яхшы шлайбет. Преступность әз анда автоматом була, насилие әз, детское, взрослые, психологические, бүтін ягадан багасын анда спокойныйрак, потому что семья, әгәр дә семьялар основной тетелсә, то ул уже бүтін өсі реагировать итә обществоға керә ул. И семьялар, кайсы общество, семьялар практически анда, ну, плачевная ситуация, да, ул общество, в принципе, шулук семьяга түнә, шулук семья була. Вот. И шуңа күрә семьяны туталсак, значит, без автоматически уже семьяны туттук, автоматически рукардашлеккә влиять итә, автоматически ул обществоға файда китерә. Без можем просто семьябызны багып, тәрбияләп, уже дават кылырга үзгә халыкка да. Просто как үз семьяңны багасын, занимаешься семьяң белән, и получается, син параллельно занимаешься несте белән, уже общество белән. Если син нормальная семья булса, бала соответственно нормальный була. Но киресенче айыпларга юк шул әтиянине, кайсының баласы, допустим, койты юлга киткен. Но аны айыплый алмыйсың. Потому что может быть и причина бар, что Нух алейхиссалямның тоже баласы нинди иде? Динсез үлді шлайвет, хотя и пейгамбер, а баласы динсез үлді. Бар факторлар, кайсылар, конечно, влияет, а бар Алланың язганы, кайсы может Аллах Тәлә анын аша тикшерә, әниятиен, может Аллах Тәлә анын аша ниндер анарга сигнал бирә. Шуңа күрә данныйсыны без алабыз, что шул семьяларда, кайсыларда более-менее яхшы обстановка, ул регионда да и ул илдә дә обстановка яхшы була, тәртипле була. Потому что хотя бы вот бала кайсыны син үстерасың, үсә дә кем була? Больничта врач була, юрист була, может губернатор, может үзгә дәрәҗәгә менәргә, может шул шофер булырга, ул неадекватный кеше булса, ул шоферда кешене үтерергә. Если врач булса, ул койты тәрбияләнгән булса, может анда взятка алырга аңлыйсың, взятка алып, может кешене барып калечить итәргә. И шундай күп ситуациялар була. Если шундай кеше, тем более зур уровеньгә менсә, соответственно, ул уже авырлык виз обществоға китерә. Шундан семьяда тәртип булса, семьяда балалар да яхшы булса, то альхамдулилля ул уже зур показатель. На сегодняшний день минем фикерем шулай, бар, допустим, елларда, бар 2000 елгы, 2000 еллар, хәзер 2022, и һәрбер елда или һәрбер десятилетияда дөньяның үзенең требованиялары бар. Допустим, 90-нчы елларны мондай, может быть, и китапларга кешегә катерга хаҗәте дә кирәкми иде. Тәртип бар иде семьяларда, определенный передавасть ителде. Ул, допустим, шулай барды, и халык тәртипләнеп, уже кирәкми иде изучать итәргә. Уже әнияти бирә иде балаларына, бала шуны перенимать итә дә бирә үз балаларына, и поколение в поколение бара иде. Но, соответственно, ул затлар хәзер юк.
Шуңа күрә туры килә изучать итәргә шундый причиналарын, шундый затларны кайсы айыра и кайсы куша семьяларны. Шуңа күрә аның актуальности тагы да хәзер күбәйде и особенно аланнарга. И шундый период хәзер 2021 гасыр, 21 век кеше может уйланырга, ничек мин могу файда китерергә өммәткә, ничек мин могу или вообще нишләргә миңа 21 векта ниәстәгә аксын ясарга. Аларны укытыргамы, инде училищега бирергә. И юк, давай лучше укытмыйбыз, дай саулыгын саклыйбыз, потому что саулык хәзер бәяле зат. Ну дай саулыгын саклыйбыз да, әшүрәттәбез акча да табырга. Акча ладно, дай бирәбез үзгә төшкә. Юк, акча табыр, давай әлки укырга бирәбез, укан кеше акча таба. И әнинен, әтинен может башында күп фикерләр йөрергә, кайсын ул реально белми. Кайчан күп выбор, күп фикер шундый әни әтинен, тем более башы акча табырга, балалар, үсә проблемалар и шул вакытны может югатып китерергә. Шуннан хәзерге 21 гасырда Аллаһу алим 3 затка, наверное, иң каты басым ясарга кирәк. 3 затка иң каты басым ясарга. Если шул затларны әйберләргә басым ясасан, калганнары үзе килер. Давай сездән аны сырыбыз. 3 зат. Нәстә берсе? Давайгыз. То есть образование, да вот? Белем, образование, анда грамотный булу, бөтенесе бер смысл. То есть кеше аланга бирергә яхшы образование. Нинди образование яхшы санала? Да. Аннан тагы нинди образование яхшы санала? Светский, нинди финский, турецкий. Кстати, финское образование на сегодняшний день ателар иң успешный. Финское образование. Беләсез менек? Ну, анарга катербез. Нинди соң образование бирергә балага, чтоб ул үзенә ушый, учитель. Да, яхшы, нитәбез, елынабыз, более-менее. Да, польза китерер. Нидән айтам, потому что может они әти, вот, допустим, медикка анын күршесе киргән или подружкасы киргән, давай сине дә кызым инде бирәбез медикка. Кыз может ошамаска, кимдер әйтте, үзе теләгән. Может анарга ошамаска, ал может ярата экономиканы, юриспруденцияны ярата, или же просто ярата, анда белмим, шәшәләр шәшеп, анда үзенең художествосын не булсасын яратадыр. Шундан белем иң беренче образование кайсы кешегә дөньяда файда китерә. Вот ул не обязательно анда юрист, не обязательно анда препод МГУда булсын, не обязательно Гарвардский выпускник булсын. Шул белем кайсы анарга польза китерә. Может ул шулай тегәргә анда ул что беркем дә аныча тегелми, ул ярата тегәргә, шунда урынга может менәргә именно тегүдә. Не обязательно медицина или үзгә кайсы безнең карашта образованиелар. Кайсы белем, ул белем кайсы анарга файда китерә дөньяда, кайсы белән ул кулланыр и кайсыны ул ярата. Вот шул образование. И кайсы образование белән ул кешенең хакына тыгылмас. Вообще айталар, образование ул нәстә ул. То есть ул үзеңә теләгән затны алу, вообще, ну вот дөньяда торабыз, вот мир, вот дөнья. Миңа нидер кирәк хәзер да? Сиңа да висе безгә нидер кирәк. Вот хәзер да миңа нидер кирәк башымда. Ну айтмыйм бит ни кирәк. Вис кешегә нидер кирәк. Ну кайбер затлар миңа ярамый. Шайбы? Ну или кайсы затлар ул минеке түгел, или миңа ул ярамый, или вообще миңа не положено, или Аллаһ Тәгалә кушмаган. Аңлыйсыз? И ул как раз таки образование ул шул зат әтегенде кыскача кайсы кеше үзенең теләгән затын ала кушылган халал юл белән. Вот ул образование була. Наличие, допустим, диплома, ул яхшы, ул бетә дәүләт каршында, ул эшкә кергәндә, ул как подтверждение синең укуыңа, ул тоже яхшы. Но образованиенең сути шул. Үзеңнең теләгән затыңны алу, халыкның хакын бозмыйча, халал юл белән кушылган рәвештә. Вот шул була как раз образование. Бу терминны кемнәр расшифровать, объяснять итә.
разный bir ничә семинарда иштем, кем әле. В общем, ул Борисдагы ниләр, анда зур успешный кешеләр кемнәр занимается. Шул вот образованиены безгә сөйләде именно ниен. Ниясте ул образование. Ишеннән да уйлыйсың да шул. Допустим, син квалифицированный юрист, да вот, син кешене защищаешь, син акча бирәләр, хакыңны бирәләр, син защищаешь хак юлдан. То есть үзеңнең услугыңны бирәсең, сиңа возврат акча бирәләр. Медицина, син халыкка булышасың, сау булырга, халыкның касталыгын лечить итәсең. Үзгә затын сиңа рәхмәт әйтәләр. Шуны әйтәбез, дин кешесе булса, анарга ул возможность динне күрсәтергә яхшы ягадан. И все, и анарга обратная связь, обратный инде рәхмәтен, эшенең кирәклеген күрсәтәләр шул валюта кагызлар белән. И любой затны шулай баксаң, шул образование була. И шунда образование кирәк балага, соответственно, тырышырга бирергә. Икенчесе ниясте? Ну, давай, да, образованиены киргизәбез шул тәрбиягә. Потому что тик алу кешенең хакын натыгылмыйча. Соответственно, тәрбиядә, если тәрбия бирәсең, то шул ук по сути образование. Ул тәрбия шул ук образование. Допустим, сиңа бу ярамый, ничек син аны аласың яраган юл белән. Син беләсең, уже бирәсең кешегә. Вот шул, в принципе, тоже тәрбиядә була. Образование, саулык, иң беренче без динен айтмадык, да вот. Безнеке образование и дин инде алнада тора. То есть дин имеется в виду не стамында? Дин не имеется в виду? Хазир. Дин имеется в виду основной иманының основасы. То есть диннән чыгу түгел, кафир булмаслык, үзгә, допустим, Алланың основной кушкан затларын калдырмаслык, шундай эшләр эшләмәслек, кайсыны син мәңгелек утка итә, мәңгелек тамыкка итә. То есть динеңне саклау. Динеңне саклау и динеңне тоту. Да, яшь кешегә тагы да авыррак динен тотырга. Но и на то, что авыррак янарга сәвабы да күбрәк. Хадиста киләвет 7 категория кешене, 7 төркем кешене Аллаһ Тәгалә үзенең арш күрәгәсе белән каплар шулай бит. 7 категория. Кем анда килә берсе? Да. Яшьтәнүк, бәләнгән мәчет белән яшьтәнүк. Безгә шул төркемнәрдән кирәк ниясте? Яшь кешене кемне чакырды кыз зина кылырга, ул отказать итте. Именно яшь, потому что яшь кешенең каны уйный, аның шахваты күбрәк, аның вис процесслар тиз үтә, аңлыйсыңмы? Может даже уйламаска да ул, һәрбер кеше разный була. И яшь кеше кемне бит зинага кыз чакырган, ул айткан, мин бармыйм, кстати, не обязательно айтырга Алладан куркан барым. А бармысың, уже понятно, что син нәктер бармысың. И уже башыңда бар, что синең динең тотса, значит, Аллаһ Тәгаләдән куркып син бармысың. И шуннан ул яшь кешегә авыр, на самом деле, динен тотырга. И безнең яшьләребезгә дә кайсылар укырга китә, Пензәгә, Саратуга, Казанга, Мәскәүгә, Самарага, аларга да, соответственно, авыррак, чем безгә монда авылда бергә булуда, аларга тоже авыр тотарга. Шуннан аларга исәвабы да күбрәк. И шул периодны узгач Аллаһ Тәгалә күбрәк бәрәкәт тә бирә. Динен саклау, то есть иманын югалтмаслык. Иманын югалтмаслык, образование алу и аннан ниясте? Да. Алар инде вискере шул. Саулык. Саулык вот такая. Өч зат. Саулыкка ниясте кере? Саулык байлык, да? Айталар. Саулыкка ниясте кере безнеке? Да, ниясте кере, что безгә понять не ул саулык. И да, питание. Питание саулыкка влияет-мы? Влияет. Значит, беренче саулыкка влияет. Питание. Шунарга кере, допустим, халял ашау, динебез кушкан ашларны ашау, шалынган итләр динебез шалланын исеме белән шунарга висесе кере.
Питание саулык биреме? Бире. Саулыкны аламы? Ала. Может бирерге да, может алырга да. Шундан саулыкны әгәр дә без сөйләсәк, то иң беренче составляющая аныкы питание кешенеке. Потому что һәр көн без ашыйбыз, и бер тынып түгел. Күп ашыйбыз. Әгәр дә яхшы сау ашлар ашасаң, то соответственно саулыгың да синеке не только бер урында тора, күбәя бара. Синең саулыгың күбәя бара. Бар шундый тема, еда как лекарство имеш. Ашыйсың аш, и как будто син дәрулар ишәсен. Имеется в виду, шунда ашлар ашыйсың, кайсы сиңа файда китерә, и сиңа көч бирә, и соответственно башың да и үзгәртүшләрең дә яхшы синеке эшли башлый. Саулык тагын ястә спокойнигә керә. Ни? Да, кирә, тихо, давай. Сон или отек, благоприятная, спокойная обстановка. Вот такая. Вот саулык, допустим, сугыш кадр бара, и кадр проблема, и элан төнне йоклый алмый, и куркынып уяна ярты төнне, тирләгән, уяна да ярты төнне, эләләрдә үзен кадр итәләр, анда сывык суга, сывык нигә тышка, анда йөрүтә, сикерә. 1, 2, 3, 5 вообще проблема yok. Ситуация тормыш нормальный. 1, 6, может, аланга может даже на пользу кайбер затлар барырга. Может быть. Но постоянно шул зат булу кешенең саулыгын ала. Аланныкы имеется в виду. И обстановка благоприятная булмаса, то, соответственно, тоже саулыкка влиять итә. Аш, обстановка кирә шул весеннее спокойствие, тишина, безопасность шулай кирә, потому что кеше кайчан уйлый, вот хәзер килә, вот Алла, вот хәзер бәрә, вот хәзер суга, потому что постоянно куркып торса, то уйлый алмый уже аш турында да. Аш та бармы беләсез, анда кеше ашый алмый да, анда кеше йоклый алмый да, анда кешегә авыр була. И тагын ястә аш без шул обстановка, состояние. Тагын ястә. Давай бергә өченчене табабыз, минут белмим. Давай өченчене бергә табабыз. Ястә может вот саулыкның составляющий булырга. Аш, оттек, үзгәсен оттек та ястә может булырга. Да, физический эшләр. Аттылар физический эшләр дигән. Ну, массаж ванны ул касталаннарга да, сауларга да, но физические движения балаларга кирәк. Вот ул тоже саулыкны саклый. Чабышу, бег, уняу, подвижность бөтенесенә кирәк. Особенно яшь балаларга. Да, вот bu безнеки югиди. Мин берәм кеше строго ялана бер биохимический анализ крови бирә, чтобы белергә нинди анаканда элемент yetişmiyor в крови. Вот яхшы. Шул ниләрне врачтан сорый, нинди нәрсәдә бар пищада, ул обязательно восполняет. Да, вот файда мин моны нитмейдем. Шуннан башыма килмейди. Шуннан атабыз вот бу семинар польза алабыз да и бирәбез дә Алла кушса. Обследование тоже. И физически нагрузка дигәндә, физически балаларга кирәк, потому что он физически развивается. Все. Двигательно-опорный аппаратлар, үзгәләр, бөтенесе развивается. Только йөреп, уйнап, чабышып, йылынып, ну, безнең телдә тигәндә азып, соответственно, шул ук образованиегә кайтсак, дингә кайтсак, халыкның хакына тыгылмыйчык. Аза в пределах разумного, в пределах дозволенного. Чабыша йөреп, ул беренчедән нишли алан напряжениесен чыгара. Вот, допустим, ярый саулыгы булмаса, проблемалар булса, асса, күн-төн асса, чабышса, допустим, активный образ жизни алса, бета сау булса, вредный булмаса, лишний өстенә алынмаса, то аның напряжениесен снимает ул. Вот чабышу, йөрү, кычкыру. И напряжение кайчан снимается аланда, ул, соответственно, укы да яхшы башлый. Яхшы башламаса да, ул внимательный була, ул бага, ул тырыша, потому что он не напряженный.
Түзе біздің бағыг, допустим, напряженный теги, таки нидер, ну, ниндидер причина бойынша болады теги ішке. Бірін ішлей әлмесін, шабы? Уйлысын, нитасын, улысы, босы, тырнақларын, тырнақны ашыбыз, кемдер гобасын ашы, кемдер үзге затын ашы, таки нидер шундай кайгырта Алла сакласын. Таланларда тоже бар ол, но алар да көренмей ол зат. Көренмей, и алар уняп, сикереп, атегінде это плавание болсын, үзге игралар болсын, алар просто шуны чыгара, и аларга якшы була. Саулык, соответственно, влияет это физически, да, и эмоционально. Если аж и безопасность отсягул физически, болсын, шабышу ул влияет это эмоционально ягодан, кишин напряжение сын снимать это. Вот шул өз затка, конечно, кирәк басым ясарга хәзерге вакытта. Мин шулай уйлыйм. Үзге затлар разные направлениялар. Несте можно так атерга. Это шул здоровье, да, вот на первенстве питания куйдыгыз. Но күберәге бите врачлар именно больше нервная система бите, если поражается, ну күберәк бите, если пессимистичный кеше булса, больше кишечник осталата, чем, ну, может быть, что после питания, да? Да. Ну, больше берши кишечник тревожное состояние, да, булса, ну, үзен доволен, что тревожное состояние, да, и что үзен тоже не да. Саулыкка биккаты, конечно. Мин, вот, допустим, периодичность минеке, или вот такая, ну, ничего, первое питание, второе обследование, третье физическое. Он не значит, что по степени важности. Может быть и төпте башта варьирует итерге может. Вообще проблема юктыр, да. Бу без сүләмибез, Коръан аяты такая прямо Аллахта ебәргән и алыштырырга ярамый кирәк сүләргә. А бу просто безнең мнениебез укыган, сезне белән делимся и может даже кемдәдер питание түгел, обследование перу булырга. Шуннан по ситуации үзенең аланына бага. Без просто основной затларны перечислять итәбез, чтобы шулар, если саулык булса, шуны кирәк эшләргә, если аланың успешный булса, кирәк шуны эшләргә, если шунды теләсәң, шуны эшләргә кирәк. Шунды гына монда не. И вот психологические составляющие тоже төл бик важно. Анарга без тихо гына хәзер килербез, но если затронули, то була хәзер ук аны ничек була аланның психикасын титәргә. Ничек була аланга повлиять който ягыдан. Ничек, то есть или ничек анарга който була, или не астаным психикасын титә. То есть семьядагы булган обстановка. Правильно? Да, бик дөрес. Семьядагы булган обстановка, потому что нәк семья һәр көн, потому что ул һәр көн әние белән тора, һәр көн әтие белән тора, һәр көн әби бабасы, алар бергә һәр көн. Вот. И анарга бик важно, шул вот такая, кая ул находится, тора, үсә, укый, аза, аны, соответственно, багырга кирәк. То есть сарнякларны кисәргә кирәк, имеется в виду, ниндидер обстановка булса, яхшына шәшәргә, примерно там, облагораживать шундай аның обстановкасын баланыкын. Ну, әгәр дә булса, әтәбез әзген шундай вакыт ниндидер аның психологически анарга давить итсәләр, сүләсәләр, допустим, хурласалар, ул ни түгел, критичный түгел. Имеется в виду постоянный аланга шул зат була, потому что ул семьяда. Да, семья, шул, то есть они, семья, в принципе, алар тырышалар, аланга создать шундай условия, кая ул нишли, нитми. Ну, психологически нормально, то есть башы тетелми, и кайгыртмы ул әниятиен, кайгырта, допустим, унявын, ышкулын, анда үгәшин и үзгә затын. Потому что алан тоже, кстати, кайгырта визатны, просто аныкы ул беленмигене. И шул тагын ясты, может, аланның психикасына влиять итәргә. Който ягодан имеется в виду? Ну, стрессовая работа, да, работа. Место без имеет в виду под словом работа. Ну, учеба, да, вот хәзер. Да, ул сон, аны без неге әйттек как раз.
саулык тарафынан обязательно. Ол саулык весь анарга ауырлыкны китерә, если шулай булса. Ну, погонесте. Ярый. Играла разные телефонда, тоже психика. Да, бик важно, дөрес. Гаджеты и дети, ол отдельная тема. Кайсыны реально өздүрсәткә кирәк сүләргә. Но әзген без затронем аны, что телефон тоже ланны стрессқа кергезе. Күп пользованиясы, күп куллануы. Әзген тәртип бойынша, допустим, безнеки көненә ярты сәт, 1 сәт, или, допустим, кишен, или иртәстү. И аланда өйрәнә башлый уже шул эшкә. Потому что полностью ограничить мин уйлым дөрес түгел, потому что киләчәк все равно телефонда, компьютерда, все равно алан тоже нидер өйрәнсен. Но на самом деле постоянно, ну, допустим, көненә 5-6 сәт алан телефонда, и 2 яшьлек, 4 яшьлек, 5 яшьлек, ол же продолжается годы. И, соответственно, психикасын тоже тете. Ник, потому что если баксак воспитаниега, то кызларны воспитывают үзгә методика белән, а малайларны үзгә методика белән. Малайларны не эстәгә обычно, не эстәтели малай. Еңәргә да вот, ол цель побеждать. Вот ир кеше, вот малай кеше, ол цель, аны соревноваться, цель куя и бара анарга. Ол ярата, Аллах Тәала яраткан шаны. Ол семья бага, бара, курмый. Но вместо того, чтобы без аланнарны өйрәттик шундый әтиләр реальный целләр куеп достигать, безнең өчен чыгардылар телефон. И ол телефонда игралар бар. Кайсыда алан нишли? Еңә. Первый этапны уза, атыша, уни, гон, үзгәсе болса. Первый этапны уза, еңде, киңәнә, ашарга килә. Шыннап, икенче этапны уза, потому что бара, төнне йокламый, нәг йокламый, потому что целе бараныкы, вот шундай янык. Помню, телефондар юк иде, безнең вакытта не әстәләр бар иде? Дендилар, да. Алла шул денди безнеке юк, помню. Бер майныкы бар иде, хәзер ул яхшы юлга китте, дингә файда китер 3 кеше булды. Аныкы бар иде, көне төне анда. Көне төне анда. Тышынасызмы? Всё цель. И ул шундый кеше, кайсы булай да аныкы 2 сутка йокламый. Представляете, мин имеш пока үтмим бу уенны, мин йокламыйм да берни дә эшләмим. И булганы бар 2 сутка йокламый. Вот так и шунда телефон неде. И шегайды. И ол уже, аңлайсыз, мужик кеше, ир кеше в основном цель куя да бара анарга все ход нишле, тели узарга. И просто безгә как бы еңеллек ясыйлар, вроде бы, на самом деле бездән аланнарны алалар шул еңү белән. Әнияти балага цель куйса, реально вот такая тормышта. Вот ол уже анда үзгәрсе була. Ә кызныкы әзген үзгәрәк. Шуннан ир кешенеке үзгәрәк, кызныкы әзген үзгәрәк. Әле белдек, что саулыкка не оставляет итә кыскача гына, и не оста может аланга повлиять който ягода, не оста психикасын аныкын тетә, не оста психикасына вред китерә. И әле можно аларга не оста анарга файда китерә. И не оста вообще әнияти айтмыйм должен сүзен мин бик особо яратмыйм, но әнияти бирә үзенең баласына шул затларны. Кайсыларны эшләгәч, анарга влиять итмей. Стресс та психикасы да нормальный була. Който хәле булса килә дә ул анда көч ала. Вот ол как раз источник әни белән әти. Нестәдә алан больше всего нуждается. Алан имеется в виду, давай әтиек. Давайте без тугач 3 яшькә тәки. Нестә аланга кирәк. Внимание, да. Ласка, любовь. Да, ласка, любовь. 3 яшькә тәки әтиек. Ну, всегда любовь кирәк. Миңа да любовь кирәк. Әниемнеке. Ну, мин бит инде. Да. Тактильное прикосновение. Постоянно сыпарга, кучакларга. 3 яшькә да. Потому что бала әнинең эчендә 9 ай торган. Ул шеккач шулай кысылган, ул әнигә якын. И шуннан бар да әни аны ашата,
üze bilen eni ana aşata. Şuna bilen bala aşagan vakitden işli. Тана успокаивателя раз и уйли, что она яраталар два, потому что выражать и тельми же, а кашан она крекке касасен, ашатасен, и ул означает, что киши, да, безопасность, ул якше тана сине билен. Они шуннан юсе, что они асалатеги белмиде сразу они. Ну, а тига редко килелер, ну, обычно они га килелер, потому что они да бар, есте, да. Анда аш, анда якше сүз, анда кошаклау. И алан киле. Если первые 3 yılda они бирелсе шул затларына, ол уже можно айтырга последующий тормушуна бик каты влиять ите. Бик каты влиять ите. Шунан дейни bizde de бар ашату аланны. Вот. Ну, к сожалению, бар иде период, может биздин абилерибиз вакыты кая адат иде шундай. Адат. Как бы традиция, что аланны ашатырга күп кирәкми. Алдың берәр ашаттың да бирдең дә торсын. Отдельный коляскага, отдельный каскага яткыза булганнар шайбы. Шуны традиция. Но аңлыйбыз ул ситуацияда периодта бар иде киши бите государство какой-то уровеньда иде, халык бергәләнде. Ну, виз кишигә коснулся ул. И киши кача алмайды ул заттан. Бик редко сможет кем качырыр. Вот, и айырыла да отдельный кой. Ол, конечно, ланга стресс була. Ланга авыр була, ол аны переживать итерге. Үскәч ул чыга башлый. Якшы. Аннан с 3 до 5 до 6 тоже кирәк анарга балага не естедер. Не есте. С 3 лет аныкы тутуна не естеси. А? Кризис. Вот безнеки почти вот шул хазир. Берәр ай тутунду. Вообще без ните. Кышкыра, акыра и бите нормальный киши иди. Да, и риски нидер алышында. Вот реально, если ангармаса киши бите, что нормально в принципе, то они ати тутуна кайгыртырга аланы турында. Шут они без кышкыр, балабыз якшы иди, ха кышкыра, кайгырта башлый. Они ати кайгырта то нидәме булмады, нидәме авыртмый, может больничка да әлдә итерге. Үшкіріге шакыралар, хазиратны шакыралар, үзгәсен балам такин итәм. Шундан аны кеше белсә, ул нормально реагировать итә, что вис ул үзе бала тели, все. Үзе тели, үзе аны эшләгесе кили, киендерген келәсә кычкыра, үзе анда, хот ничек, сала графиннан стаканга үзе, и ул үзе сала ул. И графин в лучшем случае емерелә, а то и аяңны кисәсен, аяңа төшә, в общем, кошмар. Ну, затны белергә кирәк, что ул якшат мен прям супер идея. Ну, аланнан шундай периоды кайсына кеше теш узарга хот нишлә. Шунда бирмәсәң ул тотына тилерергә, потому что шунда аның үзенең как бы мнениесе формировалось ителә. И все. Ә кеше әнияти белмәсә, аланга да авырлык китерә. И үзенә дә авырлык кайгыга бата. Ә ул оказывается просто нормальная ситуация. Ярты ел, 1 ел ул үтә. Без дә шундый идек, наверное, Давид. Без үзгәт, без зурлар тудык. Ну да, ну хәзер аны да затронем, совсем үзгә, но может быть при всем уважении сезгә, может быть и вакыт булмаган. Замечать шул затларны. Да, вакыт просто булмаган шул затларны замечать итәргә кешегә, и все, наверное. Ну якшы, аннан уже возраст үтә, шулар 6 яшь була, 6 яшьтә тоже определенные затлары кирәк аныкы, аланныкы. Не стенда. 6 яшьтә. Нишли башлы 6 яшьтә? Рәне, вот шунда школ китә да, авата, тибәргә дә может, аватырга да может, пожар может кабызырга или пытаться, аңлыйсызмы? То есть аланга интересно не була. Просто без вот как зурлар уже аңгарабыз, что хәзер төшсә графин вот такой, ул аватыла, или су түгелә, аланта белми аны, шанасызмы? Или аланга бир ул белми, и анарга бага, ил хәзер үзе шуны специально кемнен аланышла эшли, су тутара да или шабага, бага, и варгата дават, и шалдыр
ыватыла, и кингене. То есть ол варгыта и багаж, что кашан стакан ир белән соприкасается, не була. И если ол ыватылды, то, скорее всего, анарга аңлатсаң, ол икенчеләп уже эшләмәс. Потому что аныкі бетті, аңгарды. Все, артык ол уже ыватмый. Бирмәсәң ыватырга, кычкырсаң, ол все равно кашан ыватыр. Может, стакан түгел, бәйрәк зат может ыватырга. И шулай ук любой затта алан үзе өйрәнә. И, соответственно, ничек заранее отелды, что шул вакытны ланны кычкыралар и, может, даже какой-то сүз, обидный сүзләр атырга, анда, ну, обзывать итәргә, может, ну, в порыве гнева, может, кеше чыдый алмаска. И шул зат анарга шул опытын югата башлый. И ол уже в следующий раз стаканга килергә курка. Аңлыйсызмы? Не только ебәргә курка. А үскәч, если дальше шлай барса продолжается, допустим, годы везде, то алан, соответственно, үсә, и ол уже особый совершенияларга бармый, особый ол уже пробует итмей. Допустим, ну, алды, допустим, бір профессияны и до конца бара. Я безгә ярый инде шлай, кирәкми безгә инде бетә нормаль. Кеше үзе изучать итсә, үзе аңласа, шул вакытны аны бетә аңлатсалар, то ул үскәч уже күп затны тотына пробовать итәргә. Мында булмады, бара ары, мында булмады, бара ары, допустим. Яхшы турайны, юк таганарга качество кирәк. Если ты всегда пробует яңаны бага изучать итә. И, соответственно, кем всегда пробует яңаны бага изучать итә, ул и була да кем? Успешный, потому что визатны ул белә, визатны күрә, и визатны аңгара башлый. И анан мые да ачыла башлый, и үзгә анан фикере башлый. И это как раз шул возраста, соответственно, они әтинен теләге үземә и халыкка шунда осторожно булырга. Соответственно, конечно, может ул шунды зат ватырга, багасын син уже ватанда серьезный кайсы үзендә пострадает, и анда бәяле затың да, анда, конечно, син кычкырып резко айтасың, необычный голос белән, и алан сразу туктый. Вот, потому что ул бага әти обычный нормальный голос белән сөйләйде, а бу чөт кычкырды, раз туктый. Шунда уже була кычкырырга. Чтобы резко туктатырга, или юлны, допустим, Алла сакласын багасын, аланың күшәйинде юлны, да машиналар еракта күренә, анда уже иң саңда кычкырасы. И алан уже аңгара что, чөт нидер не томанда, и хоп резко стопорга кирә. Вот. А постоянно кычкырсаң өмір бойы, и юлдан узганда да кычкырсаң, алан может реагировать итмәскә. Ну, атер бит анда да кычкырамында да как бы опасность алан сизмәскә может. И атер нормально, может шулай да булырга. И шул любой возраста инде аланганы бирергә яратуны, ярату бирергә. Ничек син ярату бирергә аланга? Яратырга аланны. Ничек вообще аланны яратырга? Ничек аны яратырга? Шуннан сама айтабыз да, ничек һәрбер кешенең үзенең вот фикере яратуда. Кемдер, допустим, яхшы ашата, яхшы киендерә, шуны как уйлы ярату. Кемдер келгән сайын сүз айта яхшы, аны уйлы ярату. Кемдер уйлый кадр аны йөрөтү ярату. Кемдер уйлый, что аны һәр көн иртәсте школга йөрөтә, жәлләп яратып бетә, яяу түгел. Һәр кемнең үзенең может ярату үзеше аңларга. Ярату имеется в виду, аны принять нинди ул бар. То есть балаң нинди, син адыны кабул ит. Все. Азгынмы, азмымы, тыңнамымы, тыңнымы, яхшымы, Алла сакласын, инвалидмы, анда үзгә органнамы, сөйләмиме, дыдыкланамы, анда бер күзе күрми, ишми, без разницы. Син аны тиеш принять, нинди ул бар. Вот шул самый как раз ярату була. Син аны принять иттең, и ул безнеке динебездә дә Аллаһның язмышы, тәкъдире, весь шулар белән бәләнгән. И син аны кабул итәсен, и бала аны сизә, что аның бар поддержкасы, ти үскәч тә ул үскәндә дә ул була, аның көче күбрәк була син үзгәләргә каратканда. Атто Алла сакласын, принимать итмәсә үзенең баласын, допустим, ну, мин бит күп вот хәзер яшьлегемне багам,
бітті башыбыз даже көп, біздің яшілік үтті, біз более-менее помним, кемдер ничек, и аңлыйдым ничек бітті, они относились үз балаларына, вообще в целом, и, соответственно, бар иде моментлар, кая, ну, көрінер, что вот хазер мен аңлыйм, укыгаш, білгай, что бар иде анилар кем балалары не воспринимали, үз баласын. То есть нинди бар, ол аны кабул етмейді. Или постоянно якшыртайды өзен, типа якшы болсын. Или нидер ишлейді, что кабул етерге. Или же, может, они өзе халықтан ояла болғандыр, нәк баласы мындай, нәк анарға Аллах тәлә мындай бала берген, аңлайсың. И все время баланы напряжениеда тұтайды. Әші нит, алай, әші кейін, әші янда якшы укымасаң, может, яратмасқа, тоже үзгәсен, болсын, тегесен. И аланға шул вакытны, соответственно, ауырлық бола. И ол яратуны, поддержканы сезмейді. Ненде бар кабул етерге керек. Ну, заняться тәрбия білән, ол любое білән керек. Якшысы да, койтысы да, икелекшісі да, бишлекшісі да, кызы да, малайы да, инвалиды да, савы да, бүтін өсі білән керек. Алар білән занимасть етелерге. И шундай моментлар, конечно, было. Просто принимать етерге аланайны ненде ол. Да, конечно, киле грязь ішінде или анда ұрушкан, да, неприятно тянеге. Вот нидер айткен кел, индер өзен неткен кел. Ну, синанын малайы, әтияныкі, родители синанын бағасын нәғыл бұлай болған, кабул етесін, келесін, сұрашасын. Алай төгіл, допустим, икелек алдың, үге де келме, икелек алсаң. Шунды була, ол реально шунды була. Килме. Ничего айталар, вот, батсаң олым үге де келме. Да, и, соответственно, может, ике буларга өй шунды моментлар, как реально кирәк уже ситуация мында кызыл яна и кирәк нидер алыштырырга. Анда була риски шунды за. Но постоянно икелек алсаң үге келме анда. Герәзді келсәң кунарсын, анда үзге түшті. Да, вот берем үзеңе акша югатсаң кәнеймін, примерно сдачасын кетергенде. Әпәй келгенде егілсаң бағанда үзеңнен итәм, анда тағы не болсам. И алан, конечно, ауыр болады. Үзе біздің алсақ, зурларны, допустим, зурларны алсақ, допустим, ебәрділер. Тут-то не есті. Кеттегіз семинарға, аттылар ирлерігіз, вот семинарға барығыз, но әгер де бірні де үрәнмәсәгіз, вопрос бермәсәгіз, бағырсыз үге де келмәгіз. Шылай ирлерігіз айтсақ, сіз бұтқа семинар бұл уйлар едегіз, ненде вопрос задать, ненде. То есть, постоянно сіз напряжение да бұлар едегіз, да, вот, келгенде де, кеткенде де, постоянно башың забиты синеке бұлар еді, шул задбен хазір керем, и миңа ирем ата. Яни, и син бірні ате алалмысың. Хотя и син зуранда башың уже, син можешь айырырга ак белән караны. Алан жол вообще ангармый. Вот реально ангармый. В чем дело, ну вообще, честно слово. А тут була кашан 4 яшьлек, ну 4-5 яшьлек малайга или неге алангаңлатар. Соң мен аттым өтсеңе, отты бұл, нешек әлянда. Машинан ишеген ашсаң, қашан кызыл удияна текма бармағыңны, яба ишекті еколыңны кысасы. Көп мәңлатам енді өзеңе. Ну, 4 яшьлік аланғашлай сөйлебейіз. Қашан ишек ашыла, кызыл яна текма бармағыңны. Нешек ол может аңғар ишек ашыла, кызыл кнопка яна. Ол просто башына етәлме, ол переваривать етәлме. Он может берзатны аңғарырға. Но шунды затлар кешенге напряжение да тута. И алан всю жизнь шлай булса, соответственно, напряжение да постоянно турса, ол, получается, небезопасности была, саулығы булса да, допустим, үзге затлары булса да, но все равно раздражительный была. Раздражительный шундан самый китәді вот раздражительность. И саулықны алсак, допустим, ашашы еландар да будет, питаниесінен алсак, разный хазергі кая разный химический состав, ол ашына ашы, канға всплеск анда разный гормондар була, и кан тутуна унярга. И шунан аламнан итәлмесін, туталмесін. Хазергіна ашады, чипсы анда, риски конфетлар шундай тизген кайсы
канга кита. И алан тилерге тутуна уже. Просто белмесен ишлерге. А на самом деле просто нормальная реакция киши кашан шунды затларашы каны тутуна бурлейт. И ол уже өзен реально алан туталмый. Сиккере бара нете. Тем более алан шунда элде булса. И багасын 20 минут ярты сәт и алан успокойтителе все. Потому что шул не бите. Ашаган атек. Шуңа күрә питание да аны кирәк багырга нидән алан, если тилере, то нидән тилере обязательно кирәк багырга. В основном тоже аланның айыбы 100% булмый. Күп айып зурларда, потому что зур аңгара ул. Ул может аңгарырга или может аңларга. Шуннан айталар аланнарыгызны дигән умейте понять, просто аңларга. Кашан син елысын, допустим, или проблемаң бар, сез без разницы, и елысын син, һәр бире без елаганы бар, бәлә күргәч, авырлык күргәч, һәр бер кеше елаганы бар. И шул вакытны не сиңа кирәк, кашан вот елысын на данный момент. Да, кемдер килсен кочакласын, ирең булсын, ыланың булсын, сеңелең булсын, абзиең булсын, хот кем, әтиең, әниең, хот кем булсын, если кем булса килеп кучакласа, дәшсә, анда ни кайгыртасың, ни булды, давай хәбәргә багабыз, весь үтәр Алла кушса, шулай сөйләсәң, и зур кеше нишле, багасын хәле яхшырак худым көлә башлый, зур кеше. А в принципе, алан вот шулу, потому что ул килә акырып елый, допустим, анда Вәсилә күрше класстан ручкасын сындырган. И елый малай, вот шундай ситуация бар, и малай елый, вот ручкасын сындырган. Нишләргә? Вот анарга ул ела вот такай, то что ручкасын сындырдылар. Ол равносильно сиңа зур кеше, как будто зур бәлә күрдең син, Алла сакласын. То есть елы ул неспроста, просто тыл. Значит, аны проблемасы бар. И без обычно нишлебез. Китсин мужик түгел, елысын, несте ручка бұғыны, кыз ручкасын сындырғаш, подумаешь, несте бұтағы, бар киташи себір яшларыны да нормальный гана шейтен. И все, несте ол була, на самом деле. Ол була, если үзе бізбен сарын детсек, допустим, ну, дустың вафат булган, проблемаң булды, нидер тагы булды. Син елысын, зур кеше, елысын кайгыртасын, елысын, и кемдер килді да, не елысын, бітті, соры, син айтасың не? Ну, шундай ауырлык меңе. Не, син варга делаңна, шунардан, что ли, елысын? Син обидно же була. Синің, то есть, синің сезген затыңны, чувстволарыңны алалар да, бәрәлер да. И зур кешеге не? Бер атерсен, 2-3 яннан ул зур кеше ул аңгара, ерагая башлый ул кешеден. Бик особо якынаймый, бик особо дружить итмей, бик особо. Аланны ровным счетом шылай, просто ул анарга ул трагедия вот ручка. Миңа юк, потому что мен уже ангарам, что ручка тагы бар, анда 20 сум хакы не стоит деларга. Ха барабыз да Вәсилә үзү келді кеңеніп бір тагы ручка бере. Но ул аны аңлай алмый, анын башы андай развитый түгел, чтоб аңларга. Яның үшін как раз бар да взрослылар, кайсылар анарга нишли тихагын аңлата. Вот просто тихо. Елысын аңгарам сине да, сындырды, бу яраткан ручкаң иде, да, теге яшел түслі, шулайша. Ну, не даю, хазир барабыз, Вәсиләгә сөйлейбіз, айтабыз, Вәсилә, була ярамы, бут мұның ручкасы, сындырған, ул елы, янда, афул атмосферысын. Шонда не болса тематикада. И алан уйлы, ну да, доня бітмей өтемеш, хазир тагы ручка, значит, бирәләр миңа біріне, и все. И багасын алан туктала, тихара да, и все. И анарга яхшы була. И аны переживать итәді, ал шуна белән бетті. Но әгер де постоянно шул чувствосын, бұл уже без темадан секердек, чувствосын, вот такая шул еловен, злость, агрессиясын, постоянно батыра башласаң, син кемді түгіл, не елысын, яп, алысыңны, ручкамы, подумаешь, хәзіңе мен ручка алам, улысы, босы, тегесі бір болды, икенші күн үш болды, бір атнадан соң тағы болды, и таки еллап шылай болса, соответственно, шол ашу кайшан ул тиешиді шығарға өзінің вақтында кайшан Вәсилә ручкасын сындырды. Ол шыға башлы кайшан үске шыға. Ол потому что ол шундай поле, магнит, не поле, кайсы
энергия кишinin içinde kala hut nişli. И шул затлар üskeş kişinin işli зажимать ите. Шуннан иките де болезлар. Потому что шул энергия, любой энергия, бар якшы энергия кайсы синеки иштесинде, сини түрте ишке итерге. Бу да энергия, эмоция обычно просто шегалман, так иште юри, тишка, башка, мене так юри. Ну, шегалмай, шепман, потому что. И тут она теги зажимлар, рилар буларга, ул түш ауырта, бу түш ауырта. Шуннан да, или ол, да, атек, давай, хотя бы, что ол шега, в итоге, или шега, üz-üzene, то есть hastalık була, имеется в виду, üz-üzene ошибашлы, или кишеге, вот тут она агрессиясын чыгарырга, потому что ол, ну, тотальный, просто, лан иште, tutsa шунтаки ашу злость, ол үле, вот реально просто үле. Аллах Таля организмына шай создал, что ол кере де шега просто, кере, аңлый, и аңлап, аккуратно шегараны, просто халыкка зарар китермейшек и шегара. И все. Или же тутуна бар кишлер аланнар, шунда тоже помню, яшатны бар иде бер киши машалар үтере йөрийди. Вот просто ала шагаларны, машаларны и просто үтере йөри. Шунда тоже бар иде практика. Кишлер шунда, вот бага хайма все шабыша барада и все. Роликлар күп күргәнсездер, яшьләр тек крысаларны яндыралар. Жестокость, ну кан монда килә, кем аларны өйрәткән, ни, крыса яндырырга, Алла сакласын. То есть, бер версиясы, что соответственно, аныкы агрессиясы шега дөрес түгел. То есть, дөрес түгел шега. Кишләргә влиять итә. Шул самы зарар була да кишегә китерә. Ә без әнияти өйрәтәбез, ол затларны стиха гына аңлатырга да яланныкы ул шега и на месте бетә. Елый, пожалуйста, еласын. Тукталыр да все. Ул шегара елау белән. Кемдер үзгәрши тебя, кемдер үзгәрши ите, да? Мөмкин ме вопрос? Часто була шулай, алам бета елый анда, родительler ile анда үдәге бета зурлар ите. Мені еласан сабыр ит. И анда зур кешегәдән булса кеше, ну, чувстваларын туталмый, например, елый зур кешедән ашыга килә. Канда? Потом сабыр итү бета нише бул тиеш буларга. Так. А что взрослый, что ланга, киши элеге разные ситуации. Ну да, если вот это современная анда каннибаларна, анда укасан, психологияны баксан, анда же айталар, ну, чувстваларны тотмаска, то есть в пределах разумного. Да, кита. Тотмаска үзеңне бите, шегарага шул негативные чувстваларны. Вот динде бите айтала, может без дөрес аңгарыбызда, что сабыр итү керек, вот шул вопросны, пожалуйста. Да, сабыр итәргә. Бик яхшы актуальный, интересный вопрос. Если алсак аланнарны кычкырына, допустим, сабыр итәргә или не әстә? Хотя бы зур кешенең Да. Ну, сабыр ит, мында имеется в виду, ол и самый еңел зата тира. Сабыр ит, я баузыңны да мышсыз. Но аны вот просто элан белмей. Да, вот хабета килер без не взрослыларга да. Элан аны аңгармы, вот реально аңгармы. Не стал сабыр ит, ул аңгармы. Вот ул бездәй ваны авыр аңгарабыз. И просто элан ул шундый кишкене, ул шундый киши, шундый жаны, йөрәге, бөтенесе шундый. Просто анын башы, мые сформировать ителмәгән зурныкы кебек. И анарга просто кирәк аңлатырга, и все. Вот аңлатасың, да, елыйсың да, синең авыр хәлең, нәг елыйсың, шылай. Мында шылай, потому что, да, если без можем что-то изменить в ситуации, да, давай алыштырабыз. Если юк, то, допустим, Алла сакласын, кемеңдер вафат булган, син касталандың анда, кулың сынды аланныкы, то айтасың, бу безнен уже халыбыздан килмей. Моны Аллах Тәлә язган, вафат буларга братишкаң сеңелең. Алла бирде, и Алла аны ала. И без шул затка анда балам без не можем повлиять. Шуннан мында кирәк сабыр итәргә. Потому что только сабырлык мында безгә зур дәрәҗә бирә. Аңлыйсыңмы?
И шунда просто аңлатырга керек. А если без можем повлиять анарга, то в следующий раз можем повлиять, то аңлатабыз, что шул последствиялар, шуларны эшләсәң, шул последствияга киләсең син. Вот син сайла телисеңме шундай буларга, или теләмисең опять-таки. Ну, соответственно, аланнарга. И ураза тутканда да аланга шулай аңлатасың, что без ач торабыз, син можешь кичкене алан булсаң да 6-7 яшьлек була, тоталмаса, пожалуйста, бер сәгать утырып ашамасын. Но сам факт, что ачлыкны сизет, да улайтасың, что безгә Аллаһ Тәгалә кушкан. Бу аның выборы. Бар безнең выбор, а бар Аллаһның выборы. Кайсы белән без уже спорить итәлмибез. И Аллаһ Тәгалә безгә шуны кушкан обязательно. Кем тоталмый кушкан Аллаһ Тәгалә фидия бирергә. Ну, шул затларны аңлыйсың да, Аллаһ үзе аңлый башлый. И уже тихагын ул сабырлыкны да аңлый. Бездә, да, мин күп, конечно, бу Гөлнур ханым яхшы вопрос бирде. Мине тоже беспокоит итә шул ничек әйтергә. Да, кешегә кашан кеше бәла күрә, авырлык күрә, и висесе я сабыр ит инде, я сабыр ит, я сабыр ит. Ну да, кеше нидер әйтә, как бы слова поддержки выражать итә, но анда кирәк просто кешенең положениесына кирергә. И зурлар белән опять-таки багырга. Допустим, смотря на это, если семейный вопрос, семейные отношения дау, то багасы не әстәгә сабыр итәргә, и не әстәгә итмәскә. Күп вакытны сабыр тоже итәргә кирәкми. Бар урыннар кирәк сабыр итәргә реально. Если семейные отношения да, или үзгә отношения да, сине хотят, синең хакыңны кысалар, как бы сиңа Алла биргән хак, но кемдер синең хакыңны кыскысы кили. Кыскысы кили, сине давит иткесе кили. И шуны белән мотивируешь, что сабыр ит, иначе анда авырлык или тому подобное. То анда син сабыр итмисең. Син үзеңнең тоже Алла биргән хакыңны аңлатасың. Но опять-таки аңлатасың ничек? Смотря кем, допустим, смотря кем, ну и тихагын аңлатасың. Вот аны кирәк по ситуации белергә. Если сиңа Алла биргән хак, и кемдер аны алгысы килет, то син анда үз хакыңны айтасың. Если син бер сабыр итәсең, 2, 3, 5, 10, 20, то кеше сине саны как сабыр иткән кеше, и может үстеңә да, и сине белән файдалана, сине тотына манипулировать сине белән, эксплуатировать үзеңне, үзенең който ачуларын сиңа теге эшкә дә куймаска, я бу сабыр итә, не астаману. И получается, син сабыр итевең белән, аны да айтмыйм гөнаһка батырасың, но как бы спровоцируешь на то, что сиңа шулай итенсен. И как бы үзеңә дә авыр була, потому что беренчедән син айтмадың, икенчедән шул кеше кем белән синең отношениең сине давит итә, и Алла биргән хакын синнән ала. И без Аллага шөкер тоже кызларыбыз да, әниләребез дә, сеңелләр дә укыйлар тоже. Алар аннан если хакы бар, если Алла биргән кешегә хак, то махлук созданный кеше, создательның хакын ала алмый в любом случае. Ну, в том или ином случае була шулай, что кеше просто анын аргументы бетә, анын доводы бетә, и просто ул бага, ну, шулай вообще. И, соответственно, может риски үзеңнән тәре. Ну, типа сабыр итте бетте. Ну, бетте да. Ну, мин сабыр итәм. Ну, минем, допустим, аланам может сабыр итмәскә примерно. Айткым килгәндер ситуацияда. Шуннан безгә без уже үскән халык, если безнең хакыбыз бар, Алла биргән хак, шул хакны просто аңлатырга кирәк. И реально аңлатырга кешегә, хоть кем ул булсын, но үзенең вот такой һәрбер кешенең үзенең әдәбе тәртибе белән. Без хәзер семейныйга килербез. Бу алда безнеке детский гына. Семейный вопросларга килгәндә шуны коснемся, Алла кушса. Вот. И шунда как раз сорауга җавап, смотря нинди ситуацияда. Да, реально була кашан кеше сабыр итми. Вот шундай ситуациялар була. Нинди может ситуация булырга? Допустим, обзывать итә, или шундай сүз әйтә, кайсы ул андый түгел. Или ну төрле ситуация була. Да, ну диндә булмаган кеше одно. Вот шуннан син аңлыйсың, диндәгеме, ул юкмы, Алланы таныймы, ул иреңме, ул әниең, кызыңмы, күршеңме,
коллегаңы по работе, шуннан сен бағасың. Но если сеңа хак бирде Аллах Тәлә, и сен шул хакыңны алгылары кели, сен сезесің, что несправедливость сеңа келе, то атерга керек обязательно. Атерга аңлатырга, что шайда шылай, безнеке бирген, безге шылай, бер атясын, ике атясын, үч атясын, аннан кеше шаныгыз аңлый башлый, шаныгыз аңлый кеше. И следующий раз уже сеңа относится соответствующий. Вот. И шундай ол хал. Вот атялар же наше терпение принимают за слабость имеш. Шундай не да бар. На самом деле визардан урнысы бар. Шуннан безнен елышыбыз да сезне побуждать, мотивировать укырга просто и все. Без манда виз вопросларны алмыбыз и решать етмебіз. Просто чтобы сез укыгыз, үзегіз китаплар, дин китапларын, пайгамбарның сирасын, ул ничек алып барган, ул ничек эшләгән, алимнарның сүзләрен, алимнарның тормышларын, ничек шундый зур алимнар чыккан, нинди семьядан чыккан, ул без теләсәк шундый нишләргә без тиеш шундый. Шундый как бы безнең елышыбыз подтолкнуть халыкны белем алырга. Любой областьта белем алырга. Ланнар буенча тагы тизген атабыз, вкратце атабыз. Конечно, иң беренче килгәч школдан мин психолог та безнеке әйткән иде, да Алия ханым елышта, ул тоже поддерживаю. Да. Да, бик яхшы. Ул с точки зрения психологии сүләрде. Но мин да примерно да, бик яхшы. Бик яхшы ул развивать итә. Алар школдан килде сразу. Нишләргә? Сразу просто хәлен беләсең. Ни хәл, весь нормально, просто бер кочаклысын и все. Все, анарга достаточно. И ул тотуна үзе сүләргә, анда босы икелек алдым, моны укымадым, апа шулай ачуланды, бу апа мактады, монда үчлек алдым. И кирәкми сразу ишектән кергәч үк теге так, үстің грязлы, кайдың сен постоянно грязь ішінде йөрисең. Ну, хайван берші грязьне таба, худым шла атайдылар. Ну, ол посыл анарга яхшы бармы, конечно, аланга. И так, әше денеуіне шығар тизгене бағыбыз, икелек алан, кет маннан. И ол аңлы башлы икелек, что ол нидер да, шунды трагедия, и дерелди башлы, икелек ала да, может, шаныгыз безнең авылда ул юктыр. Потому что безнең авылда семьялар, Аллага шөкер, илке каты, шул каты семьялар бездә хәзергә тәки плод җимешләр бар. Но үзгә төшләрдә, городларда эланнар суицид белән үз тормышларын бетерәләр, үз-үзләрен үтерәләр, икелеккә була. Сез беләсезме шуны? Шундый ситуациялар бар Россиядә. Просто икелекне алган. Представляете ме? Икелекне алган. И бар да эзләнә кызы булган. Потому что икелек алды, все хәзер бара evine анда анарга авыр. Алан настолько привязан родителләре белән, что анарга авыр әни или әти аны белән недоволен булса постоянно, анарга авыр була. Потому что единственный авторитет, аларның защитнигы кем? Родителләр, единственный, аларга постоянно авырлыкта да, еңеллектә дә килә. Шуннан шундай вакытта, соответственно, икелек пока кала, хәлен беләсен, сүлесен итәсен, аннан занимаешься икелек белән. Нинди фәннән алган, нәг алган, опоздал примерно, или өйрәнмәгән, нәг өйрәнмәгән, выяснять итәсен багасын. Төнә чөт компьютерда күп торды, төнне ятты өйрәнмәгән, йокысы туймаган, опоздал. И шул затларына багасын да тиха гына, все уже лан үзе дә аңгара башлый. И просто кирәк аланга беренче внимание бирергә. Даже атялар кашен машалан керде, даже телефонында ямыш бутылсаң да, хотя бы 5 секунд какой-то баг имеш күзенә дә хәлен сора. Хотя бы. То есть наладить контакт атялар. То зрительный бактың, ул сиңа бакты, син аңа бактың, все. Хәлләр яхшы. Аннан можешь, пожалуйста, телефон, үз эшеңне заниматься, аннан аланга уже син шундый кирәкмисен. Ул килә как зарядкасы алган, школда ул укый авыр анарга, и ул килә школдан үгә нишләргә? Зарядиться. Запаслары утырган телефонныкы. Ул запасларны тыга зарядкага. И все, киләсен безнең бер зарядка бус ике безнеке. Кашан зарядкам утыра, киләм баксам занято. И хочу килә.
Телефонныкы, там что зарядка юктыр, нишлерге. Аланныкы, в принципе, уже зарядкасы бетеш кылды. Улангармы килемында юктыр зарядкага теген. Меня наоборот алалар или там подобное. И улангармы. Иң беренче лучше наладить контакт вот такой. Кошакларга, сүләргә, аңлатырга, аланга больше берни дә кирәкми. Ышаныгыз, артык берни дә кирәкми. И ул яратуны ала башлый, и анын шул потребности тула башлый. Все. Потребность тулгач, ул тиха гына вакыт белән биз затларын яхшырта башлый. Основной шул такой. Бу дәрестән бер-ике польза алсак, шул затларына үзләре постепенно килә башлый и күренә башлый. Так, безнеке балалар буенча бездә бар әлдә безнеке тема нәк балалар әниятине ишми. Наверное, аны өлгермәбез. Нәк тыңнамый, нәк ишми. Или ничек аланны тыңнатырга кычкырмынчык. Аны иншалла сирамны тагы алырбыз, потому что күп уже балалар турында сөйләнде. Сорауларыгыз балалар тарафынан булса була, булмаса тәмамлыбыз Алла кушса. И безнеке икенче блок, кайсы семья турында Алла кушса. Вопрослары? Да, хәзер вопрослары булса тыңлыйбыз и перерыв ясыйбыз бер 10 минут давай. 10 минут жетсә 10 минут, 15 минут жетсә 15 минут. Сорауларыгызны бирегез. Оялмагыз, бирегез и пока возможность бар бергә обсуждать итәбез хәзер сорауларны. Да, әйтәбез без затны без эшли алмыйбыз, ышаныгыз. Ничек безгә сөйлиләр, ничек укыйбыз китапта, теорияда эшли алмыйбыз. Яши безне дә яндырмайганы өчен вообще. Основной вот такой затлан. Хоть нишләсен кычкырасын, висебез шундый, потому что хәлләр була семьяда, любой ситуация була. Но не постоянно как бы шундый затлар булмасын, постоянно. Висебез может бакмаска, китмәскә анда, кит вакытым юк. Ул була, реально кеше может аңгармаска да реально шундый ситуациялар булса. На постоянной основе, конечно, ул нежелательно. Если үдә әтәбез шул булса, кешегә бакса, аңласа, то ул анарга көч була, балага көч була. Вот это Рушан, аланың синеке, например, анчыга тен спокойный бит. А бар шундай обстановкага бит ул элеге, кая неспокойный була бит. Суге шайлар, примерно. Анарга вакытта нишләргә кирәк? Или чыгып китәргә кирәк? Или аңгартырга кирәк? Постоянно әни кеше янында йөргәнме? Общество. То есть ну да, башлык шунардан, что кемнендер аланы шунды манды вообще башыгызны да тетмегез. Ул алан и ул нормально. Ул нормально. Вот кем айтты аланың синеке азгын и постоянно недер. Ул присущий аланга азу. Вот шуны керек белерге. Да башыңны тете, да сиңа жалобага киләләр, да сиңа үзләсә. Ну, алан шунды. Просто мында керек аңларга. Безгә үзебезне атсак, безгә жалоба көненә 3-4 тонап килә иделәр. Вот әнием белә, реально. Анда урлаган, мында йыккан, садикта мин бер тонап кул сындырдым, бер тонап аяк сындырдым. Ну, не за то, что мин шундай теләдем, но шундай обстановкалар була, потому что алмаз урлыйсын, нитәсен, ничектер вот, ну, булган ул, аңлыйсыз. И не значит, что синең балаң есиха шундай, то үскәч тә шундай булырга. Вообще алай түгел. Ниндидер период бар, ул бете шул затын тутыра, нәк просто аза орлый, просто кирәк шул вакытны, шул көчен аланныкын ебәрергә үзгә направлениегә. Орларга түгел, ә халал юл белән табырга. Но тыймаска шул вот движениесен, шул чабышын, урышын и так далее. Просто кирәк аны дөрес юлга ебәрергә. Шуннан секциялар бар бит. Вот көрәш, үзгәсе, кемнең саулыгы бар бит, аланы плавание, үзгәсе, чабышасын, йөрисен. Пәйгамбер саллаллаху алабыз. Ул балалар белән кашан бала килә булган, ул аның уровенена төшә булган. Представляете-ме? Вот бала килә, допустим, ну, кичкенә, ир кеше зур, юл тезләнә булган балага күзенә багырып, контакт аны белән түзи булган күзенә. Ник? Потому что кашан син балага сөйлисен нидер, и ул сине вот аңламый, тыңламый, то син бер атасың, ике атасың, да что такое, так мында кычкыра башлыйсың. Реально алан ишми, вот ышаныгыз ишми или аңгармый.
И андан айтасың, бак ишми да тутунасың ашуланыр. А на самом деле иште. Просто киревен тарганда нишигисеме. Шылай, бак, пожалуйста, мне. Бак тукта, бакты. Аңлысыңмы мин это? Шылай, моно ярый, моно ярамы, моно шылай. Теге, шунда ул аңлый башлый. Кашан зрительный. А булай ул оша йөршан, башаныка оша йөри. Ул таки теге кыва йөри күбәләтләр. И ул нормальный алан кешеге. И Пәйгамбәр саллаллаху да шул ан белән төшә булган аның уровенена. Представляете ме? Пәйгамбәр если төшкән глава государстванда Алланың яраткан кешесе, динне безгә китерүче, и ул бөгелә булган аның уровенда, то есть контакт аны белән төзи булганда, и сөйли булган ниястә кирәк. Шуннан Пәйгамбәр әзне бер атя булганда әйтеңнеләр. Ул Пәйгамбер тоже сүзләрне варгытмы булган. Ә белә кашан убеждает итәләр, что кеше тыңны шунда гына сөйли. И аның хотбаларын баксагыз да, хотбалары, дәресләре, ул иң беренче шундый сүзләрдән башлый, кайсы кешене отвлечениесеннән тарта, то есть вниманиене притягивать итә. Башлаганда да. И кеше кашан уже бага, туктала, шунда ул серьезный сүзләрне тотына сөйләргә. И кеше аңгара. И кеше иштә башлый. И балаларда да ровно счетом шулай контакт шулай нитәргә үзебезгә. И багасын кашан алан елый, кашан üstten kuşaklısın. И кашан үзенә аның урынына бөгелеп кuşаклысın, совсем үзгә. Худым нитә бите. Худым уверенность аланга кире, потому что син аны кебек буласың. Даже ну ладно, ул безгә үзгә сериядан. И если алан на самом деле шундай шигада, допустим, обществода сүгешә и үгә килеп тоже сүгешә, соответственно, может, анда нишләргә, анда аңлатырга кирәк обязательно. Но син просто айталмыйсың, сүгешмә, гөнәх Аллаһ Тәгалә утта яндыра. Айталасың, ул аны аңгармый. Ул просто аңгармый, ничек утта янырга можно. Аның башы просто нитәлми. И шундан күп мәйтәмеш, дәрескә дә йөрүтәм, хәзрәттә сөйләде имеш, улысы да, Алла белән дә куркыттым. Сөбетте тыелмый. Просто аның уровень ниястән ул осознает, сөйләнмәгән. То есть Пәйгамбер саллаллаху 6 яшьлек алан белән сөйләйде үз телендә, 15 яшьлек белән үз телендә, президент белән үз телендә, катын-кыз белән үз телендә сөйләйде. Һәрбер катнына үз телендә, һәрберсенең үз телен белә иде. Үз телен имеется в виду тыкай ниястәдә ул аңлый. Минутка ниндер обществога элегәсендә тотынасың Коръән сөйләргә, алар әлдә белми ишкәне дә, син куркытасың Коръән белән. Он просто реально аңгармый, в чем дело. И аланга да аңлатырга кирәк. Утыртасың да, иштем сез анда шундай сүзләр әйтәсең. Ниястә ул? Ул әйтә худым, турук. Белми, потому что имеш вот ты күрше шуны айтты, и худым весь по буквам цитировать итә худым. И син монда дерелдисең теге. Ә ул аңгармый ниястә? И аңлатасың, шылай. Бу шундый зат, шылай. Безнең өйдә булай эшләмиләр. Бак, бу минем фикерим. Аны тыймыйсың вот сүгешмәгә не булса. Сүгешкән киләсә, бар, пожалуйста, туалетка и анда сүгеш. Юкчана, но безнең каршыда сүгешмә. И барырга может ул туалетка и сүгешергә. Бер сүгешә, ике сүгешә, аннан сүгешмик, потому что публика юктыр. Публика ары башлы, ары йөрергә. И ул аңгара ниястә смыслы шуныкі. Ә ул аңгармаса сүгешә, потому что үзебез дә и үзебез дин тоткан халык та зачастую может таза сүгешергә. Аңлыйсыңмы? То есть ул шундый зат, ул кирмәгән мейл аңламый. Кеше осознавать итсә, үз-үзен тотала. Без зурлар тоталабыз. Аланнар тоталмый үзен. Алар тота просто тота белми. Алар шул сабырлыкны белми, ниястә ул сабырлык дәшмә. И аннарга бирәсен возможность, или шулай басын бер эшле, ике эшле, и аннан бетә башлый. И урамда да влиять итә башлый уже үзенең сверстникларына. Ну, сүгешә ул айтмыйм нормально, но общество шуны просто үдә аны аңлатырга кирәк. И ул иншалла ул сүгешәннән туктала, аңгаргач, и сверстникларына да даже туктата башла. Шундый опыт тоже була иде. Тагы вопрослар аланнар тарафыннан. Но мен ниястә үземнән башымнан узды,
или үз аланнарым белән, или без все равно у Кытайдагы аланнарны курсларда да 2007 елдан күп аланнар узды. И общаться ителәбез аланнар белән дә мин иногда общаюсь, просто утырып темаларын, неләрен, шундый була. И аланнар да ачыла да миңа, сөйли иногда шундый темалар, ничек алар бу сөйләшкән, бу ниткән. И шунда бирәсен, выговориться, сөйли ул, аңлата, тыңлыйсың. И белә, что син анарга доверяешь. И шунда, если он сиңа доверяет, значит, сине считает ул авторитетом. Если син авторитет атты, то ул обязательно тыңлый. И просто доверие керәсен, ничек Пәйгамбәребез һәрбер эштә ул эшләгән. И аннан алан уже все. Бөтенләй бетермәсә дә, анарга асадык кала. И все равно ул әзгин. Шул самы бар да и безнең тырышлыгыбыз. Если алан яхшы булса, 7 яшьтән намаз укыса, 10 яшьтә хафиз булса, 12 яшьтә Бухарины өйрәнсә, 14-тән да айтишник булса, 19-20-дә үләнде, 21-дә баласы булды, без проблемный юрист, вез булса, ну, бу алай булмый. Шул бар да определенный авырлык. Минем балам, допустим, сөйләшә. Кемнекедер сөйләшми. Ул работает над тем, чтобы сөйләшмәс. Минеке сөйләшә, мин работаю над тем, чтобы сөйләшмәс. Синеке сөйләшми, син работаешь дальше ниястәгә. Аңлыйсың, һәрбер семьяда отдельно үзенең вот такой проблемалары. Не означает, что бу семья идеальная, а бу юк. Алай булалмый. Иногда кешенеке күренә, иногда күренмей. Но весь семьяларда бар, аланнарда определенный шундый авырлыклар. Потому что и как раз роль родителей пихагана аңлатырга шул затны. Вот, может, допустим, әти бете тәмәке шигә үдә, может бете алан күрә, шулда может аланга повлиятергә, если какой-то не. То, соответственно, әтигә монда шигә просто шексен да, допустим, шексен шавет, или күрсәтмәсен, или отдельно и ул аңлата, что все равно алан все равно яхшы относиться итә, потому что белә әтием безне уважает, теләми, чтобы без тутын искиек, теләми и без тәшигә, и шуны белән дә уважение вызывать итә аланнарына. И аннан тихо гына уже шул момент. То есть они әтидән бик күп зависит, әйткәм килә. Но если они әти тырышты и результат булмады, может шулай булырга, ничек Нух алейһиссәлам әйтә, то ул аны уже онда сабыр итәсен. Вот шул момент как раз он. Но если син весь полностью бирелдең, эшләдең, тырыштың, но не получился, ну, онда сабыр итәсен. Аллаһ Тәала все равно катарыр яхшы ягыда. С балалар тарафыннан сораулар юктыр. Можете вы вкратце аңлатырга, вот әти кеше нинди отношение в это воспитание да участвовать итәргә. А тут бездә вот ир кешеләр дә әтә. В основном әни кеше тиеш воспитание. Да. Как алар битән юлда, Да. да юктыр кебесендә. Бик яхшы и актуальный сорау. Бу сорау отдельная тема. Кстати, рәхмәт, что искә төшердең. Мин даже монда яздым да вот шуны. И вашымнан чыкты. Атам әтиләргә. Әтиләрнең непосредственно участиесе тиеш булырга аланнарның воспитаниесенә. Да, әти основной рызык таба, йөри, киендерә, финансовый якны кайгырта. Но эмоциональный якны да ул тиеш кайгыртырга. Аңлыйсызмы? Шуннан вместо того, что, допустим, төннәр буе, годы, допустим, дуслар белән елып, лучше шул вакытны бирәсен кемгә? Аланыңа. Полный бирмә. Шуннан дустыңның үз вакыты, катныңның үз вакыты, әниятеңнең үз вакыты, балаларның үз вакыты. И һәр берсенә үзенең вакытын бирәсен. И әти, соответственно, непосредственно участник шул процесста. Әти булмаса семьяда, бар вот әтиләр әл-гаибул хадир. Әти бар, но ул юк. Как понять? Әти физически бар, периодически күренә, но эмоционально юктыр ул. Аланына бите кочакламый, ниндидер совет бирмей, тагын яста, уйнамый аланы белән, прогулкага чыгармый, или кадыр совместный поездкага бармый, мин бармыйм, типа, әние белән генә барсын. Но, извините, тогда аннан үскәч ул әние белән генә йөрер дә. Әммән әти уже атыр, балам, миңа килмисең син.
балаты айтмайын да тикай сен вақтында келмедің. Ол шулды зат бола. Шунан яш біздің поколение телесек, что особенно малайларыбыз бізге булышсын, йөрөсін, бізні поддержать етсен, біз аларны вот хазір булышабыз аларға и поддержать етебіз. И әтиге баласына бик көп внимание берерге обязательно керек. Даже кызга айталар, аңлайсызмы? Кызның половое созреваниесі иртәрәк, и кашан мен айткан идем инде, кашан әти кызы белән уни әтиек. Аңлайсызмы? Кыз может кашан әти кыз белән уни, кошаклы кызы, соответственно инде возрасттан зависит. Понятно, 2 яшьлекне кошаклысын үзгәрчи, 5-6-ны үзгәрчи, 18 яшьлекне үзгәрчи. Шуңа күрә бар үзенең тәртибе. Кашан син аны кошаклыйсың, сөйлейсің, яхшы сүз айтасың, анда күрәсең принцесса, анда син аны аңлатасың, что значимый кеше, тол мужикларга бик бакмый башлый. Беләсезме шуны? Потому что аның мужиги үдә. Анырга айттылар, аны кошакладылар, аны ласкать иттеләр, аны уйнаттылар, кызга артык берендә кирәкми. Сез уйламагыз, кыз хәзер үсә дә 18-20 яшькә и тотына малайлар артыннан йөрергә, потому что ул тели. Ул затны тиеш әти анарга бирә. Если күбрәк аталар кошакласа, имеш әти кызын, то половое созревание отставать итә. То есть кыз пуздарак өлгерә башлый. Ул яхшымы койтымы? Яхшы, конечно, яхшы. Чем кыз пуздарак өлгерә, тем аныкы узагырак карты. Да, кыз возраст үтә, уже мозг формировать ителә, и все, и монда половое созревание кишидә, и уже мозг аныкы эшли, и аныкы вероятность күбрәк. Опять-таки, атябыз бар язмыш, бар тәкдир, бар Алланың теләге. Но без монда сөйлибез, ниясты без можем, и ниясты опытта күренә, и все. Шуннан әтиләргә үдә булганда, юлдан килгәч, яланнарына, особенно кызларга подарок алсыннар, килсеннәр, йөрөтсеннәр, күрсәтсеннәр, сөйләсеннәр, поддержать итсеннәр. Шул затлар булса, аланнар үсә нормально, и ул не будет нуждаться үзгә малайның инеендә, яратуында. И шуннан ул кызны тик артыннан малайлар йөрөсен анда, Алла син шундай красавица, Алла чәчәкләр бирә инде. Кызның ядында да юк, потому что аныкы тулган ул зат, ул белә аны. Кемнеке зачастую юктыр, может быть, или әти юк, или әти Алла саклан шундай семьяда, или тому подобное, то, соответственно, ул кызга күбрәк кирәк. Шул сүзләр күбрәк влиять итә, аңлайсызмы? И күбрәк влиять итеп, соответственно, бар недобросовестный злоумышленниклар, кайсылар кызны койту ният белән может алдарга нитәргә. Шуннан айтам, әни әтинең хәзер вакыты. Алан ул үсә. Алан бүген бер хәл, иртәгә багасын үзебезнең аланыбыз багыз бетә туды, и багасын кыряткә яткан, ярты кыряттагы кеше. Юк, чыннан вот яткан, ярты кыряттагы. И уйланасың, кайчан бу үскән. Честно слово. И еллар да үтә, и үсә, и вакытыңны бирә алмасаң, все, не була. Әгәр дә бирсәң, Аллаһ Тәала бәрәкәт бирә, ышаныгыз. Визатыбызга иншалла. Все, шул вопрос битте. Тогда хәзер бер 10 минут безгә да чәй ясаганнар, рәхмәт үзегезгә. Чәй эчәбез, обсуждать итәбез, көч алабыз да и көченәбез үзгә блогыбызга, семейный темабызга, самый излюбленный семья турында Алла күрсә сөйләрбез. Но если вопрос возникнет аланнар турында, пожалуйста, тоже можете сорарга, аны да рассмотрим, иншаллах.